Әйдәгез, хәзер ипләп кенә. Трактор алдына чыгабыз. Бу зур егәрлеклесе дә бар, кечкенәсе дә бар, яңасы да, искесе дә бар. Игътибар белән карагыз. Када идарә итәргә яраклы өлешләре документы булырга тиеш бит инде права дигән категориясе белән. Һәм инде техниканың үз документы. Шул техниканың үз документының сверкалар ясап, аның техосмотр менә страховой полис дигән әйбер менә юлга чыккан чагында булырга тиеш бит инде. Путевой лист дигән юридический лицоның булырга тиеш бит. Менә права обязательно булырга тиеш. Свидетельство о регистрации. Менә бу арба белән таккан очракта менә икесе дә булырга тиеш. Һәм инде техосмотр кәгазе тоже икесенә дә булырга тиеш. Үзмәхәш күрсәтеп киткән тракторлар, экономичный да бар, кечкенәсе дә бар. Хуҗалык буенча 4-5 трактор алынды, бу узган ел гына 5 трактор. Кайтты узган ел бер культиватор, быел менә тагын бер культиватор кайтты. Ике дискатор кайтты хуҗалыкка, әйме? Шактый гына безнең җир эшкәртү агрегатлары, самокатная косилка кайтты. Амбар техникасы, ферма техникасы, амбар техникасы кайтты. Артка борылып карасагыз, күп э, сызма культура агрегатлары. Техника яңартылды. Но техниканы алган вакытта барсы да э, сынап карап, кабат-кабат киңәшләшеп алынган техникалар. Карап үтсәгез, менә бу тагын бер модель культиватор булып тора. Әле мондый төрдәгесе кайткан юк хуҗалыкларга. Мөслимнеке кайтты, Sunflower кайтты, АПП 12 дигәннәр. АСКлар бар бит инде безнең. Менә монысы Polaris бар аннан соң. Менә тагын бер модель. Рабочий органнарына карап китегез, монда безнең МТФ мөдирләре, бригадирлар бар бит инде, инженерлар карап үтегез. Һәм бәясе буенча, Дәниф Азарович күпме тора бу? 578 мең. 578 мең. Моның преимуществосын Дәниф Азарович үзе аңлатып китсә хәзер, әйбәт булыр иде. Ә инде культиваторлар күп йөрдек бит инде. Моны нигә тукталдык? Беренче бәясе буенча безнең Казан ниләре моны Егетләр, тавышланма. Казаннар 850-900 гә предлагать итәләр. Без моны арзан кайтардык. Культиватор мобильности инде аның. Беренчедән, икенчедән, менә безнең 12-дә 21-ләр, менә маломощный тракторларга эшкә нитәр өчен шуңа алдык инде без аны. Беренчедән, скорость белән бу үзен үзе оправдать итә. Икенчедән, менә бу лапаларны карасак, үзенең прикрываниесе белән миңа ошады инде ул. Аннан артын инде без винтовойны куйдырдык, катокны үзгәртеп ясаттык. Ике рәт штригель менә алар булганнан соң. Аннан тәгәрмәчләрен карасак, безнең менә Мөслим агрегатларында сигезәр тәгәрмәч тора. Киң ниләрдә дә. Җиргә бик нык трамбовка бара. Шуңа инде менә бу минималь трамбовкада булсын дигән фикерләр белән килдек дип әйтәсем килә. Быел сынап итеп карарбыз инде.